إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Галимнәрне юктан бар кылып, безләрне үзенең шиксез нигъмәтләрендә яшатучы Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә барча мактау ва улуглауларыбыз, шөкер ва рәхмәтләребез булсын. Җир һәм күкләргә, кешеләргә ва җиннәргә, хайваннарга, кошларга, бөҗәкләргә, үсемлекләргә, мөселманнарга һәм мөселман булмаганнарга да Аллаһының рәхмәте булып килгән, сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһның сәламе ва салаваты булсын. Аллаһ субханаху ва тәгалә безләрне үзенең күпме генә санасак та санап бетерә алмаслык сый-хөрмәтләрендә, киң нигъмәтләрендә яшата. Аллаһ Тәгалә безгә җир һәм күкләрне хезмәткә тапшырып, җирдә булган, күктә булган, без яшәгән җир шарының эчендә һәм тышында булган, галәмдә булган һәрбер мәхлукны Аллаһ Тәгалә безгә хезмәткә тапшырды. Ва һәрберсе безнең тормышыбыз өчен, безнең мәнфәгатебез өчен хезмәт итә. Адәм баласы Аллаһ Тәгалә каршында үзенең иң зур вазифасын башкара, Аллаһыга кул булып, Аллаһы Тәгаләгә гыйбадәт кылып яши. Шушы һәм башка нигъмәтләрнең дә иң кыйммәтлесе, иң затлысы эчә торган суыбыздан да, ашый торган ризыгыбыздан да, сулый торган һавадан да, өстебездә торган, безгә үзенең яктылыгын һәм җылысын биреп торган кояш нурларыннан да кадерле булган, кыйммәтле булган иң зур нигъмәт Аллаһ Тәгалә безгә насыйп итте. Үзенең динен бирде. Безгә шушы Аллаһ биргән нигъмәтләрне дөрес итеп файдаланып, дөньяда да Аллаһның рәхмәтендә, бәхет сәгадәттә булып, ахирәттә дә Аллаһның җәннәтенә ирешү өчен Аллаһ Тәгалә безгә шушы дин, шәригатыбызны, дин кануннарын бирде һәм шушы диннән Аллаһ Тәгалә бездән разый булды. Шушы бөек нигъмәтне кешеләргә ирештерү, кешеләргә аңлату, кешеләргә өйрәтү һәм үз тормышында кулланып күрсәтү өчен Аллаһ Тәгалә кешелек тарихында һәрбер халыктан, һәрбер милләттән, кавымнан Аллаһ Тәгалә иң хәерле, иң лаеклы бәндәләрен сайлап, аларга пәйгамбәрлек вазифасын тапшырды. Аларны гынах хаталардан паклады, имин кылды һәм шушы бөек әманәтне аларга тапшырды. Һәр пәйгамбәр үз халкын бер Аллаһ Тәгаләгә инанып, бер Аллаһка кул булып, аңа гына гыйбадәт кылып яшәргә. Бүтән пәйгамбәрләр дә үз халкын без белгән бер үк кыямәт көненә, бер үк ахирәткә, бер үк җәннәткә өндәделәр. Һәм кешеләрне бер үк кыямәт дәһшәтеннән, бер үк җәһәннәмнән кисәтеп килделәр. Ике Аллаһ юк. Ике кыямәт юк. Ике җәннәт яки ике җәһәннәм юк. Бөтенебез дә бер җәннәткә, ләкин аның катлары бар. Ымтылабыз. Барыбыз да бер җәһәннәмнән качабыз. Ике ахирәт юк безнең өчен. Һәм Аллаһ Тәгалә Әнбия сүрәсенең 25-нче аятында әйтте: وَمَا أَرْسَلْنَاكَ مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رَسُولٍ إِلَّا. Сиңа кадәр җир өстенә нинди генә пәйгамбәр җибәрсәм дә, аны җибәрдем бер генә нәрсә белән.
إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. Her birisine Allah Teala ayta, vahiy bolup indirdim dey. Kişilerge jitkirerge Allah'dan başka, Allah Teala ayta, minnen başka hiçbir hak ilah yok. Allah gına gıybadetke layık. Şuna göre mina gına siz gıybadet kılıp, mina gına kıl bulup yaşagız diyen emrini birdim dey. Bu emirden başka bir peygamber de kilmedi dey. Şuna göre gaziz kardeşlerim, jir üstünde koşandır yaşap, Allah huzuruna küşken her bir peygamber, her birisinin şakırgan yolu bir buldu. Ol da bulsa bir Allah'a gıybadət kılı. Süykli peygamberimiz İmam Bukhari, Müslim jiyintiqlarında kile aytdı, peygamberler barısı da kardeşler dedi. Bir peygamberini de ayırmadı. Hem Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de de biz bir peygamberini de ayırmıyız deyip aytırga kuştu Bakara suresinin ahırında. Hem süykli peygamberimiz devam etip aytdı, analары türlü. Her bir peygamberinin öz enisi buldu. Lakin dinleri bir dedi. Bütün peygamberler de kişilikni bir Allah'a gıybadət kılırga şakırdılar iken, demek bütünüsü de kişilikni İslam dinine şakırdılar. Bir Allah'a gıybadət kılıp, onun kanunların üzerine turmuş revişi itip alu, ol İslam deyip atalı. Allah'ın kanunlarına buysunup yaşav, ol İslam deyip atalı. Hem İslam bilen yaşavışı, ol Müslüman bula. Bugünkü günde köpkine din vakilleri, köpkine din bilgiçleri deyip aytegindi. Göre biz İslam'ны ayırım bir dinnin ismi deyip, hem İslam ol Muhammed peygamberge kilgen dinnin, ol taratkan dinnin imi собственные, şahsi, ana xos bulgan ismi deyip көрсәтергә tırışalar. Lakin Kur'an közlüğünden qarasak, Allah'ın ayetlerine qarasak, İslam ol süykli peygamberimiz alıp kilgen ana gına xos bulgan dinnin şahsi ismi tügül. İslam ol Allah'ı Teala'ga gına gıybadət kılıp yaşav. Allah'ı Teala'nın ilçilerine iyeru. Allah'ı Teala'nın kitabına inanu. Allah'ı Teala özüne gına gıybadət kılıp, onun kanunları bilen yaşav. Şuna göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem nişik İslam dinine şakırsa, ana kadar yaşagan her bir peygamberinin de dini İslam buldu. Ve her bir peygamber özünün halkın İslam dinine ündedi. Alaygına da tügül, her bir peygamber ahir peygamberinin kilesin bildi. Ve her bir peygamber eğer de ol isen sağ bulup ahir peygamber bilen işraşsa, görüşse, ol ana iman kitirirge tiyiş buldu. Hem üz halkına da her bir peygamber şunu koydu. Şuna göre İsa aleyhisselam ol eli jir üstüne ineşek, hem ol jir üstüne ingende indi Muhammed peygamber kilip gitken bulgan, elbette hem ol Müslüman bulup, süykli peygamberimizin ümmetine koşulup, ol Müslüman bulup ulaşak, hem Müslümanlar ana süykli peygamberimizin sünneti boyunca jinaza okup, onu jirleyecekler. Nuh aleyhisselam, Allah-u Teala'nın hürmetli peygamberi, anı indi kimdir Noy deyip ayta. Allah Teala Yunus suresinin 72. ayetinde ayta, Nuh aleyhisselamның sözlerin kitire ve umirtu en akune minel muslimin. Mına Nuh aleyhisselam aytты dey, mina emir itildi. Kim ana emir itti? Allah Teala ana emir itti. Kimlerden bulurga? Müslümanlardan bulurga dey. En akune minel muslimin. Müslümanlardan bulurga emir itti. Hamul Müslüman buldu. Hamul Müslümanlıkka şakırdı.
Ибрахим алейхиссалам күпме пәйгамбәрләрнең атасы. Аллаһ Тәгалә Бақара сүрәсенең 131 аятында әйтә: «Из қала лаху раббуху аслим». Менә аңа Раббысы әмір бирде: «Аслим», исламны кабул ит дип. Мөселман бул дип. Һәм ул нәрсә диде? «Қала асламту ли раббил аламин». Һәм Ибрахим алейхиссалам әйтте: «Мин галәмнәр Раббысына буйсындым, ягъни мөселман булдым» дип әйтте. Һәм Ибрахим алейхиссалам мөселман булды. Һәм үзенең өммәтен мөселманлыкка чакырды. Ибрахимның балалары, аның нәселе Якуб, Якубның уллары, аларга васият итеп әйтелде: «Фәлә тамутунна илля ва антум муслимун». Бақара сүрәсе 132 аят. Ибрахимның нәселенә әмер итеп әйтелде: мөселман булмаган хәлдә үлүдән сакланыгыз. Үлгәнче мөселман булып калыгыз. Үлем фәрештәсе килгәндә мөселман булып аны каршы алыгыз диде. Һәм аның балалары мөселман булдылар һәм үлем фәрештәсе белән мөселман буларак очраштылар. Һәм уллары аталарының васиятенә җавап бирделәр. Монсы инде Бақара сүрәсенең 133 аятында килә: «Нәъбуду илаһака ва илаһа абаика Ибрахим ва Исмаил ва Исхаqa илаһан вахида ва нахну лаху муслимун». Җавап биреп әйтте: Ибрахимның нәселе, Якубның уллары: «Без гыйбадәт кылабыз синең илаһыңа». Син нинди илаһкә гыйбадәт кылган булсаң, ягъни Аллаһ Тәгаләгә, без дә шуңа гыйбадәт кылабыз һәм синең әтиләреңнең илаһына, Ибрахимның, Исмагыйльның, Исхакның илаһына гыйбадәт кылабыз, бер илаһ буларак диде. Ягъни балалары әйтте: син кемгә, ничек Аллаһка гыйбадәт кылган булсаң, ничек синең әтиең гыйбадәт кылган булса, аның әтисе, булар пәйгамбәрләр нәселе, без дә шулай бер Аллаһка гыйбадәт кылабыз. Һәм аятның ахырында әйттеләр: «Ва нахну лаху муслимун», һәм без аңа мөселманнар диде. Без мөселманнар диде. Шуңа күрә Ибрахим һәм аның нәселеннән чыккан күпме пәйгамбәрләр, алар әйттеләр: без мөселманнар диделәр. Муса алейхиссалам, кемдер аны Моисей ди: «Я кауми ин кунтум амантум биллахи фа'алейхи таваккалу ин кунтум муслимин». Муса алейхиссалам әйтте: «Эй халкым» диде, Бәну Исраил халкына мөрәҗәгать итеп әйтте: «Эй халкым» диде, «әгәр дә сез Аллаһ Тәгаләнең барлыгына, берлегенә иман китергән булсагыз, сез аңа тәвәккәл кылыгыз, аңа таяныгыз, әгәр мөселман булсагыз» диде. Әгәр мөселман булсагыз, Аллаһка таяныгыз, Аллаһка тәвәккәл кылыгыз диде. Шуңа күрә Муса алейхиссалам мөселман булды һәм үзенең өммәтен, Бәну Исраил халкын исламга чакырды. Иса алейхиссалам, кемдер аны Иисус дип әйтә, без каршы килмибез. Ләкин Иса алейхиссалам халкына каршына чыгып, минбәргә менеп: «Мин сезнең өчен илаһ, сез миңа гыйбадәт кылыгыз, минем әниемә гыйбадәт кылыгыз» дип әйтмәде. Алай дип әйтмәде. Иса алейхиссалам үзенә кадәр яшәгән пәйгамбәрләр ничек халыкларын бер Аллаһка гыйбадәткә чакырган булсалар, ул да шулай үз халкын гыйбадәткә бер Аллаһка чакырды. Һәм аңа ияргән хавариюннар, апостолы Иисусы дип әйтәбез инде, хавариюннар әйттеләр: «Аманна биллахи вашхад би анна муслимун». Аның каршына килделәр һәм әйттеләр: «Эй Гайса», бу бит аның халкы, аның иярченнәре: «Эй Гайса, без Аллаһка иман китердек һәм син шахид бул, свидетель бул, без мөселманнар» диделәр. Алар үзләрен без мөселманнар, без бер Аллаһка гыйбадәт кылучылар диделәр. Әл-Гимран сүрәсе 52 аят. Һәм нәкъ шулай
Коръәндә бар аятлар Юсуф галейхиссалам турында. Күрәбез Давуд галейхиссалам турында. Сөләйман галейхиссаламның Бисмиллаһир-рахманир-рахим дигән сүзләре турында килә. Һәм башка пәйгамбәрләр турында да килә. Һәрберсе шушы Аллаһның хак дине белән килде. Хәтта беләбез, Аллаһның дине ул бит инсаннарга, кешеләргә генә түгел, хәтта җиннәргә дә килде. Һәм җиннәрнең дә дине, хак дине бер. Уйламагыз, мөселманнар өчен хак дин шушы булса, җиннәр өчен башка юк. Аларның да дине бер, китабы бер, ул ислам һәм Коръәндер. Һәм Җин сүрәсендә Аллаһ Тәгалә аларның сүзләрен китерә. Ва анна миннал муслимун ва миннал qasitun. Һәм безнең арабызда бар мөселманнар ди, һәм безнең арабызда бар гынахка чумган бузык юлдан китүчеләр ди. Җиннәр әйттеләр, бар мөселманнар, бар мөселман түгелләр. Фәмән аслама фаулаика тахаррау рашада. Һәм кем безнең арабыздан исламга килсә, мөселман булса, ул туры юлдан баручы диделәр. Бу җиннәрнең сүзен Аллаһ Тәгалә китерде Җин сүрәсенең 14-нче аятында. Һәм менә шушы пәйгамбәрләр кайсы заманда, кайсы халыкка килеп, бер заманда берничә пәйгамбәр булды, бер халыкка берничә пәйгамбәр булды. Пәйгамбәрләр бер-берсе белән күреште, хәтта очрашты, сөйләште. Һәм менә шулай итеп пәйгамбәрләр чылбыры барганнан соң, шушы соңгы чылбырның ахырында, шушы чылбырны ябучы пәйгамбәрләрнең мөһере сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям килде. Хак дин, Мөхәммәд дине, ислам дине белән килде. Аллаһ Тәгалә барча пәйгамбәрләрне дә шушы динне иңдерде һәм шушы динне камилләштереп, аннан разый булды. Һәм бу дин буенча баручыга Аллаһ Тәгалә вәгъдә итте. Бу дөньяда бәхет, сәгадәт, ахирәттә җәннәт. Һәм менә шушы Аллаһ Тәгалә үзенең рәхмәте, Аллаһның дине, җәмәгать, ул безгә Аллаһның иң зур рәхмәте. Безнең эчә торган суыбыз да, бигрәк тә тамак кипкәндә без аңлыйбыз, бу Аллаһның зур рәхмәте. Без яраткан балаларыбызны кочагыбызга алабыз. Аларның исен иснибез, аларның әтием, әнием дигән сүзен ишетәбез. Без беләбез, бу Аллаһның рәхмәте. Ләкин Аллаһның иң зур рәхмәте, Аллаһның безгә бирелгән иң зур бүләге ул аның дине. Аллаһ Тәгаләнең хак дине, дин безне бәхетле итә, һәм дөньяда, һәм ахирәттә, һәм менә акыл ияләре, зиһен ияләре, ул да Аллаһның рәхмәте, һәм ул эшләргә тиеш. Без башыбызны шәтергә тиеш, һәм без кешелекне чакырырга тиеш. Зиһеннәрегезне ябыгыз, уйламагыз, фикерләмәгез, килегез дә менә монда утырыгыз, ни сөйләсәләр шуңа ышаныгыз дип түгел. Коръәндә күпме аятларда без ишетәбез: "Лә'аллакум тағқилун", бәлки сез уйларсыз, бәлки сез акылыгызны эшләтерсез, бәлки фикерләрсез дип килә. Шуңа күрә җәмәгать, һәрбер акыл иясе үзенә сорау бирсен. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән килгән дине ул ни өчен килде безгә? Ни өчен шушы дин килде? Җәмгыятькә, кешелеккә, кешеләрне үтереп, аларның каннарын түгү өченме? Дин шуның өчен килдеме? Әллә инде Аллаһның шушы рәхмәте белән җибәрелгән дине бөтен дөньяны дер селкетеп, бөтенесен куркытып, бөтенесенә янап, тормышларны җимерү, вату, хәсрәтле итү өчен килдеме? Әллә шушы Аллаһның рәхмәте белән килгән дине кешеләрне җыеп, ничек хайваннарның башларын киссәләр, ничек хайваннарны, сарыкларны суйсалар, шулай итеп кешеләрне сою өчен килдеме? Кешелек Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән иңгән, кешеләргә бәхет өчен иңгән диннән аңа тартылу түгел, диннән курка башладылар. Ул аларның күңелләрендә бер иминлек, бер ышанычлылык булдырасы урында кешеләрнең күңелләрендә ниндидер бер хәсрәт хисләре, ниндидер бер курку хисләре тудыра башлады. Бит җәмәгать, диннең нигезен,
Диннең менә шушы Аллаһыдан иңү сәбәбен, максатын белмәүче наданнар, үзләренең диннәрендә бер китап та укып карамый кешеләр, хәтта күп вакытта өсләрендә фарыз булган, хәтта намазларны да укымаучылар. Аллаһының китабы Коръәнне кулына тотып, әлифне таяк дип тә күп кенә белмәүчеләр, җәмәгать, үзләренә нинди генә изге исемнәр таксалар да, мин Аллаһ юлында көрәшүче дип, үзләренә нинди генә матур исемнәр, без ислам дәүләте, менә без ул соңгы өммәт дип, авызларыннан нинди генә матур сүзләр чыкса да, Аллаһу әкбар, моннан да бийек сүз була аламыни? Аллаһ бийек, һәм бу сүзне чиркәүләрдә дә әйтәләр. Ләкин ни өчендер бездән куркалар шушы сүзне әйткәч. Һәм баш эшләреннән нинди генә бийек сүзләр язып байрак илсәләр дә, без ла илаһа иллаллаһ кәлимәсен беләбез. Әгәр дә үлчәүнең бер ягына 7 кат күк һәм 7 кат җирне куеп, икенче ягына ла илаһа иллаллаһ кәлимәсен куйсаң, ул зуррак, ул биегрәк бөтен галәмгә карый. Ләкин алар шушы бийек сүзне байрак булып күтәрсәләр дә, алар бүген исламны күтәрүчеләр түгел. Алар бүген исламны ныгытучылар түгел, алар бүген исламны җимерүчеләр. Алар бүген үзләренең наданлыклары, җахиллекләре белән, исламга хас булмаган йырткычлыклары белән, хамаслыклары белән бүген исламның дошманнары булып торалар. Бүген, азиз кардәшләрем, дингә каршы көрәшүчеләргә эш бетте. Чөнки тарихчыларга бүген эш юк. Ниндидер шарык белгечләренә, востоковедларга юк. Гариф гыбайләргә бүген эш юк. Ни өчен? Чөнки менә шушылар бүген аларның эшләрен эшлиләр. Кемнәрдер дистәләрчә еллар, 10, 20, 30, 40, 50 ел дингә көрәшкән булса, кешеләрнең күңелләрендә дингә карата шик уятырга тырышкан булса, китаплар язып, төрле хәйлә юллары белән, булар хәйләләп тормадылар. Булар үзләренең түшләренә без чын мөселманнар дип тактылар да, кем безнең белән түгел, сакалың булса да, яулыгың булса да, намаз укысаң да, шул ук Аллаһка гыйбадәт кылып, шул ук җәннәтне Аллаһтан сорасаң да, син безнең белән түгел, син кафир, син дошман дип, алар бүген тегеләр 50, 60, 100 ел буе эшли алмаган эшне 2 елда эшләп ташладылар. Кешеләрнең күңелләренә дингә карата, Аллаһының диненә, бүтән пәйгамбәрләрнең диненә, җәмәгать, үзегезгә сорау бирегез. Менә бүтән пәйгамбәрләр, 124 мең пәйгамбәр шуның өчен килдемени җир өстенә. Үзләренең халыкларына чыгып, мин сезләрнең башыгызны чабам, мин сезләрне һәлак итәм, шартлатам һәм юкка чыгарам дип килдеме бу пәйгамбәрләр? Аллаһының дине белән. Аллаһ Тәгалә әйтте, минем рәхмәтем белән ди. Менә шуңа күрә җәмәгать, акылы булган, зиһене булган кешегә уйларга бүген сәбәп күп әйе. Бу авыру бәндәләр. Булар авыру, акылларын югалткан бәндәләр. Һәм без сорау бирергә тиеш. Әгәр дә бүген кешелек, менә сезнең исламыгыз шул, менә ул мөселман, менә ул Мөхәммәд пәйгамбәрнең дине дип, әгәр дә бүген безгә каршы чыксалар, без сорау бирик җәмәгать. Аларның иң зур корбаннары кимсең? Аларның иң зур корбаннары без мөселманнар. Алар бит Израилгә барып кирмәделәр. Алар бит мөселман яшәгән җирләргә барып кирделәр. Алар бит бүген мөселман яшәгән авылларны җимерү, мөселман яшәгән, мөселманның хатынын алып китә, чөнки ул аңа каршы. Мөселман ирен юкка чыгара, аның малын талый. Бүген иң зур корбан шушы хәлакәтнең ул мөселманнар. Мөселман авыллары, мөселман җирлекләре һәм җәмәгать. Бүгенге көндә без күрәбез, мөселман өммәте ислам дәүләте дип аталган шушы хәсрәттән кача кафир дәүләтләренә. Меңләгән мөселманнар. Алар нәрсә, бөтенесе иманын югалтканмыни? Ничек инде меңләгән сакаллы ир-егетләр, бабайлар, яулыклы мөслимәләр, бездән әллә ни аларның кимчелекләре юктыр. Балаларын җитәкләп, кем суаша, кем сыер сала торган вагонга утырып, кем
фуруларга төялеп, бүген ислам дәүләтеннән безгә бәхет бирә торган, без мөселманнарны кафирләрдән яклый торган, бүген качалар. Юлда күпме сүлә, күпмесе фаҗига, күпмесе кире куалар, атып үтерәләр шунда юлда. Баралар кайда? Европа илләренә. Чөнки аларны мөселман булмаган җәмгыять ныграк яклый булып чыга. Ә бит Госман ибн Гаффан халифа булганда, ул бик оста сәүдәгәр иде. Госман ибн Гаффан ислам дәүләтендә шундый төзеде система, экономика, иктисад, сәүдә, җирләрне дөрес итеп бүлү, арендага бирү, башкасын, бөтенесен шундый оста итеп төзеде, хәтта күрше дәүләтләрдән иманы булмаган кешеләр җизия түләп, налог түләп, теләделәр кирергә халифаның кул астына, чөнки андагы условиялар алар өчен яхшырак булды. Ә монда мөселман өммәте кача. Һәм кемдер утыра, менә бит инде ул бит ислам дәүләте ди. Бу җүнсезләр, бөтен кеше җүнсез була алмый. Бөтен галим сатылган була алмый, җәмәгать. Бер галимне сатып алырга була, икенчесен, ләкин бөтен галимнәр, хәтта гарәпләрнең үзләренә каршы бара торган оппозицион галимнәр, шәйхлар, аларны төрмәгә утыртканнар, күп сөйләшкәнгә. Алар төрмәдән дә хәзер әйтәләр шушы сүзне. Булар ислам дәүләте түгел, булар исламны күтәрүчеләр түгел, җимерүчеләр дип. Шуңа күрә җәмәгать наданлык, әлбит ул гына түгел. Хәтта шушы Европада булган терактлар, шушы Рәсәй самолетлары төшүләр, җәмәгать бүгенге көндә күпме полиция тикшерүләре, шул ук Франциядә, шул ук Германия, башка Бельгияларда күрәбез. Күпме тинтүләр, күпме гаепсезгә кемгәдер син гаепле дип әйтүләр. Чөнки урамнан сакаллы кеше бара, бөтен кеше аны теге телевизордан күрсәткән террорист дип күрә. Яулыклы бара, бөтен кеше аның бүтешләренә карый, юк микән берәр нәрсәсе дип. Кибеткә килеп керә, охранниклар шау-шу килә башлыйлар. Җәмәгать. Хәтта үзебезнең бер мөселман егетебез әйтә, кич белән гаилар туктатып тора бит, өрдереп. Гадәттә өрдерүчеләр документ карамыйлар. Мин аларга рәхмәт әйтеп китәм. Туктаталар икән, өрдерә башласалар, мен әйтәм, рәхмәт сезгә, исерекләрне тотырга кирәк, җыртмаска кирәк дип. Мин мөселман бит дип әйткәч, документ бирә алсам дип сорый ди. Менә шикләнү бара. Күпме мөселманнар корбан булалар. Күпме мөселманнарны шушы хәлләрдән соң эшкә алмыйлар. Чөнки ул мөселман. Сәбәп табалар. Синең бу сәбәп, теге сәбәп дип. Күпме яулыклы мөслимәләребезгә эшкә урнашу, эштә коллективта эшләү авырая һәм җәмәгать. Әлбәттә, менә бу нәрсәләр корбаннары иң күбе мөселманнар булганда, кай вакыт безгә сорау туа, кемгә кирәксең менә бу әйбер? Кем буларны оештырган? Шуңа күрә җәмәгать оештыручыларын Аллаһ Тәгалә үзе белә, үзе тотсын. Ләкин оешучылар менә монда надан, үзләрен мөселман дип йөрүчеләр. Менә шунысы безне хәсрәткә калдыра. Һәм җәмәгать Аллаһ Тәгалә үз динен рәхмәт итеп, пәйгамбәрен рәхмәт итеп җибәрде. Һәм ва ма арсалнака илля рахматан лил галамин диде. Без сине җибәрдек фақат бер генә максат итеп, галәмнәргә рәхмәт итеп, бар галәмнәргә. Аллаһның илчесе килде рәхмәт итеп кешеләргә һәм җиннәргә, хайваннарга, кошларга, бөҗәкләргә, хәтта бөҗәкләрнең хакын төзеде сөекле пәйгамбәребез, мөселманнарга һәм кафирләргә. Чөнки кафирның да ничек аның белән килешеп яшәргә ислам төзеде. Бүген Париж уртасында яшәгән мөселман һәм мөселман булмаган хәлдә килешү белән яшиләр. Әгәр дә мөселманның әйберсен урласа, полиция изли, таба. Әгәр дә бер мөселманны үтерсәләр, ул бара шикаят яза, аны табырга, утыртырга тиешләр. Шундый килешү төзелгән. Һәм бүген кайсы мөселманга хак бирелгән килешүне бозып, кемнедер миңа аның концертта йөрү шамый дип барып үтерергә. Кемгә бирелгән хак аның баласын үтерергә, хәтта җихад вакытында, сугыш вакытында сөекле пәйгамбәребез хатыннарга тимәгез, балаларга тимәгез дип әйтә иде. Ә монда кая теракт, каяны хатыннар үлә, балалар үлә. Автомат тотып сугышка чыгучылар түгел, гади халык кырыла җәмәгать. Шуңа күрә, азиз кардәшләрем, сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва салламның дине, һәм без бу динне сакларга тиеш. Без бу динне кешеләргә җиткерергә тиеш. Бүген шушы динебезне пычратканда, без үзебезнең тормыш рәвешебез белән, без үзебезнең
хак динебез белән, гаделлегебез белән, Аллаһ Тәгалә безгә биргән рәхимлелек белән без динебезне якларга тиеш. Һәм моның өчен без бөтенебез дә җавап бирәчәкбез. Моның өчен бөтенебез дә җавап бирәчәкбез. Всевышний Аллаһ отправил на эту землю как к обладателям небес, так и жителям земли своего пророка. И сказал, что он был отправлен только как милость для миров. И в каждом движении нашего посланника Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, каждый момент его жизни показывает, что посланник Аллаха был справедлив. И посланник Аллаха был милостив. И хочу вам прочитать короткую историю, как посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, направился в Таиф, в город Таиф, чтобы призвать его предводителей этого города, чтобы они пришли к истине, чтобы они пришли к пути счастья в ислам. И они отказались. И вот этот день посланник Аллаха запомнил как самый тяжелый для него день. Самый страшный, тяжелый день, даже страшнее, чем день битвы Ухуда, где он потерял многих своих близких, потому что в этот день отказались, отвернулись от него. И вот посланник Аллаха, когда его изгнали камнями закидывая, он был в крови, Всевышний Аллах, чтобы как-то утешить его, защитить его, он отправил ангела Джибрииля, алейхиссалям. И он увидел, он долго шел, не понимая, куда шел, потому что он был в расстройстве. У него в душе было очень тяжело, потому что от него, не потому что его закидали камнями, и не потому что ему было больно. До этого он чувствовал еще больше боль, но он чувствовал душевную боль, потому что от него отвернулись, отказались. И Аллах отправил к нему ангела Джибрииля. И Джибрииль, алейхиссалям, сказал, что Аллах видит твои чувства. И Аллах отправил к тебе ангела гор. И тогда ангел гор поприветствовал его и сказал: о, Мухаммад, скажи, что мне нужно, что я должен сделать? Что я должен сделать? Я все сделаю. И как ответил посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям? Отрубить всем головы? Уничтожить этот город? Не надо никого оставлять. Он сказал: я пришел не для этого. Я пришел как милость. И он попросил за них дуа. Как бы они его не обидели, он попросил за них дуа. И он попросил у Аллаха, чтобы Аллах вывел из их детей, внуков, последующих поколений мусульман, которые поклонялись бы Аллаху. И вот это была милость пророка, которой, к сожалению, у нас очень часто не хватает. Поэтому сегодня мы живем в такое время, когда очерняют ислам, когда показывают ислам вот в образе этих убийц, у которых много чувств, которые ничего, может быть, не умеют, кроме как убивать. И вот мы обязаны сегодня хранить нашу религию. Мы должны объяснять людям, что наш ислам – это истина, это радость, это счастье. Ислам приносит радость людям. Ислам приносит счастье как в этой жизни, так и последующей. Наша обязанность защищать честь, достоинство нашей религии, и мы будем отвечать за это. Шуңа күрә, газиз кардәшләрем, дугада булыгыз, динебез өчен, өммәтебез өчен, халкыбыз өчен. Дугада булыгыз. Менә бүгенге хәлдә Сириядә нәрсәләр бара. Менә хәзер Төркия белән нәрсә килеп чыкты. Җәмәгать, дуга кылыгыз. Алла сакласын, бу бер зур бер сугышның башы булмасын. Алла сакласын, бу зур фитнә. Шуңа күрә дуга кылыгыз. Аллаһ Тәгалә түрәләргә хикмәт бирсен. Хискә бирелүләрдән сакласын. Артык сүзләрдән сакласын. Чөнки бәләкәй генә ышкын белән дә янгын килеп чыга. Шуңа күрә без дугада булырга тиешбез. Андагы кардәшләребез өчен, ана шундагы шул сабый балалар өчен Аллаһ Тәгаләгә дуга кылып, мөрәҗәгать итеп, Раббым инде Сурия җирлекләренә дә тынычлыкны кайтарса иде. Хәерле җитәкчеләр бирсә иде. Раббым, үз халкын кайгыртучы, гадел булган. Баракаллаху лана ва лакум фил Кур'анил азим ва нафагна бил аяти ва зикрил хаким. Иннаху хувал гафурур рахим.